Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген студиябездә кунакта Татар кино оешмасы җитәкчесе Миләүшә Айтуганова. Исәнмесез, Миләүшә ханым. Исәнмесез. Хәерле көн. Мине генә түгел, барлык тамашачыларыбызны да кызыксындыра торгандыр бу сорау. Фильмны тулысынча кайда һәм кайчан карап булачак? Һәрбер киноның эфирга һәм кинотеатрга кинотеатрларда чыгару кагыйдәләре бар. Прокатное удостоверение дигән шундый бер документ кирәк әле безгә. Без әле аны эшләмәдек, ул әле Мәскәүдә. Мәскәүдән кайткач, менә шул прокатное удостоверение белән без инде башта кинотеатрларга чыгабыз, аннан соң инде телевидениегә һәм платформаларга бирәбез. Бу зур юл, без әле башладык кына әле. Әле безнең э, команда, иҗади команда, Әмир Галиәскаров безнең режиссер, ул бик тә, бик тә фестивальләргә катнашасы килә дигән, дигән иде. Шуңа күрә без әле берничә кинофестивальләргә бу э, киноны җибәрергә телибез һәм Алла бирсә, Алла теләсә, ниндидер призлар алырга әле өметләнәбез. Алла бирсә, һичшиксез шулай булыр. Ә инде тулы мәгълүматны менә кайда, кайчан карап булачагын без инде әлбәттә сезнең Татар кино оешмасының сайтыннан да карап белә Әйе, алачакбыз, безнең әйеме? сайтта бар, безнең Инстаграмда бар аккаунт, Фейсбукта бар, Контакт та бар. Без бөтен җирдә бар. Татар киноның һәм бүгенге көндә бөтен социаль челтәрләрдә дә һәм күп кенә бер генә түгел, татар киноның сайты бар. Кинотеатр Мир, Мир кинотеатрында әлбәттә иң беренче чиратта анда күрсәтәбез инде, чөнки безнең Мир кинотеатры хәзер шул милли кино үзәге дип без аны исәплибез үзебез өчен. Шуңа күрә иң беренче анда барыр. Аннан соң инде республикада бик көтәләр. Бөтен кинотеатрлар сорыйлар, кайчан була дип. Шуңа күрә без инде быел аны барыбер халыкка җиткерәбез, күрсәтәбез. Бик көтәбез. Мөхәммәт Мәһдиевның Без 41 нче ел балаларын белмәгән татар укучысы юктыр ул. Чөнки шулкадәр аны йотлыгып укыйсың, әйеме? Һәм инде ул мәңгегә безнең татар әдәбияты тарихында. Казан артындагы саф татар теле һәрбер укучыны, әлбәттә инде, җәлеп итә. Һәм инде Миңа калса, фильмны төшергәндә дә менә бу шушы менә җиңеллек ул сизелгәндер, әйеме, төшерү барышында? Иң беренче чиратта без Мөхәммәт Магдиевның туган авылына бардык, Гөберчәк авылында, анда төшердек. Менә шул бер шундый матур билге булды ул. Чөнки аның яшәгән авылы, менә анда йортларны таптык без, шунда төшердек. Менә бу тизерда да без сез күрдегез, анда нәкъ менә шул авылның бер йорты булды. Һәм, әлбәттә, Мөхәммәт Мәһдиевның рухы шат булгандыр дип уйлыйм, чөнки бернинди киртә булмады. Һәрвакыт менә төшергән вакытта безнең гел теге менә җайлы гына килеп чыкты ул съемкалар. Һәм икенче, э, беренче съемка булды инде шул э, кыш көне э, Гөберчәк авылында һәм Сикертән авылында, ул Орча районының шул Казан арты инде. Сикертән авылында да күп кенә анда яшәгән кешеләргә һәм, әлбәттә инде, безгә ярдәм иткән бөтен хезмәткәрләргә мин рәхмәтле, чөнки менә алар булмаса, бу кино булмас иде. Алар шулкадәр менә нык яратып эшләделәр безнең белән. Хәтта менә бу Мөхәммәт Магдиевны прототип дип әйтик инде, уйнаган Булат Гатауллинны ошаттылар. Аның кулында булган чемодан, ул Мөхәммәт Магдиевның чемоданы, чөнки аның Гөберчәк авылында музей бар. Менә шул музейда булган бөтен җиһазларны без кулландык. Шуңа күрә Димәк, инде Мөхәммәт Мәһдиевның рухы, әлбәттә инде бу фильмда. Кинода бар, әйе. Һәм анда Орча музеенда күп кенә әйберләр бирделәр безгә, чөнки ул вакыттагы булган атмосферасын тудырырга кирәк иде бит инде. Менә мин бик рәхмәтле. Ә инде икенче җәй көне съемкалар булды. Анда инде күбрәк шул училищеның классларын төшердек. Ансы инде Яшел Үзән районында. Озак кына без эзләдек иске мәктәп, чөнки иске мәктәпләр бүгенге көндә юк республикада, бөтенесе шул төзекләнгән инде хәзер заманча. Анда теге тышы булса да, эчтә барыбер ремонт. Очраклы рәвештә Яшел Үзәндә бер фильм төшерелгән иде, Яшел Үзән районында инде. Һәм без анда бардык та, ул иске мәктәпне сүтеп алганнар инде, сүткәннәр дә, безгә киңәш бирәләр. Монда якын гына Мамадыш Шакилова дигән авыл бар, шунда барып кайтыгыз әле. Анда хәзер балалар бакчасы ди, ләкин сугыш вакытында шул бинада мәктәп булган диләр. Ул әле ди сүтелмәгән ди. Шунда бардык. Менә очраклы рәвештә без шул Мамадыш Акилованың бер балалар бакчасына килеп эләктек. Анда Фәридә ханым, балалар бакчасының директоры, бик сөенде инде. инде. Ләкин кешеләр бит белмиләр, съемка ул шулкадәр авыр хезмәт ул, шулкадәр күп кешеләр килә, анда ул мәшәкатьләр, аны белмиләр, аны күргә, күргәч кенә аңлыйлар. Ой, сезнең бу кино төшерү бик авыр икән, Аллам сакласын Шуңа да дип. карамастан, сезгә барлык ишекләр дә ачык булган дип Ачылды, әйтергә әйе, кирәк, әйе. ачылды. Һәм инде, әлбәттә, шушы фильмны әзерләүдә катнашкан барлык төшерү төркеме турында да әйтеп китсәгез иде. Әйе, Кемнәр иде яшь алар? режиссер Әмир Галиәскаров, ул безнең Казан мәдәният институтын тәмамлады һәм ул бөтен әйберне эшли белә үзе. Ул монтажлый да, ул төшерә дә, ул оператор буларак та. Һәм аның менә вкус дигән әйбер бар. Ягъни менә шул әдәбияткә игътибарлык, мин мин бик сөендем, чөнки ул әсәрне укыды да, мин әсәр буенча гына барам диде. Һәм чыннан да Мөхәммәт Мәһдиевның балалары, Гәүһәр ханым, аның кызы килгән иде шул ябык показга, ул да әйтте, шулкадәр теге игътибарлык белән эшләгәнсез бу киноны, нәкъ менә Мөхәммәт Мәһдиев язганча. Аның теге атмосферасын тудыру, ул бит режиссердан күп нәрсә тора. Әлбәттә инде, безнең яшь операторыбыз Арсений Козин, ул да безнең институтны тәмамлаган оператор. Менә бергәләшеп тандемда нык әйбәт эшләделәр. Костюмнар буенча Ләйсән Хаҗиева, чөнки монда инде күрәсез, монда шул вакыттагы, шул чордагы булган сәләмә генә костюмнар да кирәге. Гомумән алганда, Аннан соң төшерелү рәвеше дә игътибарга лаек дип әйтергә кирәк. Ул төсле түгел, ә кара итеп төшерелгән һәм моның да үзенчәлеге бардыр. Үзенчәлеге бар һәм монысында инде Әмир үзе аңлата. Референс дигән әйбер бар кинода, бу инде теге Нинди кинога охшаган дигән шундый референс дигән сүз бар. Менә бу референслар, бу инде Летят журавли, Судьба человека, менә шундый киноларга ошатып, стилистика буенча дип әйтәм инде, эшләгән. И ул без сөйләшкәндә беренче минуттан ук әйтте, бу киноны минем аклы-каралы эшлисе килә дип. Һәм чыннан да ул аерылып тора. Менә шул кинематография өлкәсендә алсак инде, соңгы арада төшерелгән фильмнарны карасак, ул аерылып тора, аның үзенчәлеге бар һәм мин уйлыйм, монда Ходай Тәгалә безгә ярдәм иткән шул дәүләт программа буенча эшләдек бит инде без. Безнең Татарстанда татар халкының милли үзенчәлеге саклау дигән программа бар. Менә бу программа кысаларында безгә акча бирелде бу кинога. Әлбәттә, ул күп акча түгел. Әлбәттә, инде ул җитәрлек түгел. Ләкин менә бу команда аны эшләп чыкты. Чөнки монда теге акча гына түгел, монда чыннан да тарихка калдыра торган менә һәрбер командада эшләгән кешенең тарихка калдырырга дигән фикере булды. Һәм ул чыннан да мәңгелек тарих бит инде, мәңгелек сәнгать. Кино ул гомумән мәңгелек сәнгать. Әйтик, театрда спектакль бара, сәхнәдән төшкәч, аны инде кайтарып булмый. Ә кино ул мәңге яши. Менә без бит инде карыйбыз элеккеге киноларны. Ә инде хәзер күп кеше юк та бит инде бу дөньядан киткәннәр. Бу фәнни дөньяга, дөньядан. Ә киносы бар. Менә шул тарихка калдыра торган классик әсәрләрне аны экранга чыгарырга кирәк. Миңа калса, бу бик шәп программа һәм ул программа кысаларында без быел да Әмирхан Еникине төшерергә әзерләнәбез. Алла бирса, шулай ук ишекләр ачык булсын, иншалла. Шулай булсын. Һәм инде менә бу без 41 ел балалары фильмында, әлбәттә, инде безнең Габдулла Кариев исемендәге яшь актерлар, яшь тамашачы, яшь һәм студентлар. Студентлар. Без кастингны бик өч этап кастинг үтте. Һәм бу яшь актерлар, алар бер генә генә килмәде безнең Татар кино бинасында. Без анда кастингны үткәрдек өч тапкыр. Менә шул ни бик нык сайладык инде. Һәм әлбәттә инде укытучылар рольләренә без дә шулай ук бик җентекләп карадык, нинди актерлар булырга мөмкин. Менә рәхмәт безгә теге ризалык биргәннәр өчен. Кечкенә генә роль булса да, анда бик яхшы актерлар. Әйе, әсәрнең эчтәлеге буенча бу әлбәттә инде сугыш еллары, ачлык һәм инде педагогика училищесына укырга килгән студентларның ничек дип әйтик, хыяллары дип әйтикме инде аны, әйеме? Менә бу моңсу хикәя булса да, ләкин Мөхәммәд Мәһдиев аны шулкадәр оста итеп язган, анда һәрбер җирендә юмор дип әйтергә кирәк. Һәм инде аны шушы Кариев театры артистлары һәм инде студентлар бик оста башкара. Һәм әйдәгез әле шушы урында шушы актерларның фильмнан алган хис-кичерешләре белән дә уртаклашып китик. Әйдәгез. Төрле төрле мизгелләр булды инде, кызыгы да, бераз аянычы да, ләкин күбрәк кызык, бик кызык булды безгә. Күбесенчә кызык инде. Ничек күпме төштек әле? Ике атна, ике атнадан артыкмы? Ике атна тирәсе эчендә бик э, теге истәлекле мизгелләр дип әйтик. Безгә бик ошады. Рәискә бигрәк тә. Әйе, беренче тапкыр. Бу барыбыз да яраткан әсәр, балачактан бирле яратып укыган әсәребез. Э, безнең Э, милләтебез өчен һәм гомумән барыбыз өчен дә бик кирәкле булган әсәр. Э, һәм әлбәттә э, дулкынлану, чөнки миңа мине чакырдылар баш рольне башкарырга. Бу, бу әлбәттә бик җаваплы. Мөхәммәт абыйның үзен фильмда аның исеме үзгәртелгән, ул Ильяс. Шуңа күрә бу шундый капма-каршы хисләр, шатлану да, ләкин шул ук вакытта ниндидер дулкынлану да. Менә шулай. Миләүшә ханым, эшеңнең нәтиҗәсен күрү ул, әлбәттә инде, һәрвакыт канатландыра. Менә яңа елга аяк бастык. 2022 нче елга Татар кино оешмасы нинди планнар белән керә? Планнарны сөйли башласаң, тагын бер тапшыру кирәк. Кыска гына әйтәм, әлбәттә, төшергән киноларны аны халыкка күрсәтергә кирәк. Менә без киноларны Татарстанда гына түгел, без бер төркем кеше белән э, чит э, төбәкләргә дә чыгабыз. Татарстан киносы көннәре белән йөрибез. Быел менә февральдә инде безне Екатеринбург көтә. Аннары, әлбәттә, кайда татар яши, без татар киноларын шунда күрсәтергә өметләнәбез. Быел да күп кенә йөрергә исәп бар. Әлбәттә, инде безнең Казан э, мөселман кино фестивале, ул быел э, Болгарга ислам э, кабул итүенә 1100 еллыкка багышланган була һәм мин уйлыйм, анда төрле илләрдән кунаклар килер дип дип уйлыйм. Һәм кино өлкәсендә, әлбәттә, без дәвам итәбез һәм әйткәнемчә инде, бу программа кысаларында татар халкының үзенчәлеген саклау программа кысаларында Әмирхан Еники әсәрләренә нигезләнеп кино төшерергә исәплибез. Бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Әлбәттә инде сезгә шушы эшләрегездә, шушы башлангычыгызда зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт.